Барыгыла еңі өсін. Ради Хабиров 2026 елдың төп бурысын билдерәне. Хаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гүлсима Эштанова. Башкортостан башлыгы еллык мөрәҗәгать мәмән сыгышыны төп тезистарда дәүләт елышы Курултайдың гражданлык институтын үстерү, мәгълүмати сәясәт һәм дин эшләре буенча комитеты рәисе Рөстәм Ишмөхәмәтов мәйләшәвез. Хаумыгыз. Шулай итеп, дәүләт елышы Курултайга мөрәҗәгать нәмәһендә республика башлыгы төп игътибарды махсус хәрби операция яугирләре һәм уларның мәнфәгатьләрен күзәтүгә арнаны. Был көтелгән инеме? Ысынлапта әйтергә кирәк, без депутаттар гына түгел, безнең хәйләшулар да төрле сфераларда, төрле отрасльләрдә көтелгән тема дип уйлыйм, чөнки махсус хәрби операция бүген көнүзәк мәсьәлә булып тора. Һәм Ради Фарит улы Хабировтың был мөрәҗәгатнамәлә иң беренче максат тора, әлбәттә, безнең халыкты консолидациялау. Бердәмлек һәм ошо тема төрле сфераларда, төрле отрасльләргә керә. Шул ук мәдәниятте карасак, авыл хуҗалыгы, промышленность, табибларның эше, гаилә проблемалары, улар бөтәһе ошо махсус хәрби операцияларда катнашкан егетләрнең һәм уларның гаиләләренә шулай ук кагылыша. Шуңа мин уйлыйм, ошо мөрәҗәгатнамәлә махсус хәрби операция бу иң дөрес, иң көтелгән тема дип уйлыйм. Һәм ул дәүләт елышы Курултайга аерым бурычлар да куя бит инде. Бу һезнең өчен билдәле. Яңа закон проектларын карарга кушты, күп кенә эшләр билдәләнә. Ниндидер проектлар караламы, әллә булганының үтәлешен тикшерүдә һезнең бурыс бит инде? Әйе. Әйтергә кирәк, күп кенә законнар үткән 25 елда без 30дан ашу закон кабул иттек. Махсус хәрби операция катнашкан егетләргә уларга ярдәм һәм моны гаиләләренә иң мөһим. Шуның аерым әйтерен моны ошо социаль яклау формасында моны мисалга китерсәк, әлбәттә моны эшкә урнашу проблема бит. Шуңа без ошо перспективага карап закон кабул иттек. Моны муниципальный служба турында махсус хәрби операцияларга катнашкан яугирләр, улар эшкә урнашкан вакытта уларга белеменә һәм стажына карап, уларда карап, кемәйттек требованияларда. Шуның журналистлар буенча военкор турында бит ул шулай ук Ради Фарит улың поручение буенча эшләнде бу закон һәм башка законнарда килтерсәк, әлеге вакытта 26 елда карап, әлеге вакытта 4 закон карала. Уларның арасында, мәсәлән, Милли гвардиялар катнашкан яугирләрнең уларның статусын күтәрергә аерым, әлбәттә, законда буласак гаиләләргә тагыла ярдәм. Әйтергә республикала бүген 55тән ашу форма ярдәме бар. Шуңа күп кенә ашу ярдәм формалары подзаконный актлардан закон кимәленә күтәрергә мөмкин дип уйлыйм. Шуңа артабан без әлбәттә мониторинг формасында икенче субъектларның тәҗрибәсен карыйбыз. Федераль кимәлдә инде инновацион карарлар бар. Шуңа иң мөһим безнең яугирләр белән бергә карап, һәләшеп, уларга гуманитар конвой алып барып, уларны һәләшеп, уларның контакт белән шул вакытта гына ошо законнарда үзгәртү була дип уйлыйм. Кабинетта утырып кына бу законнарда язып булмый. Чөнки гаиләләр белән күбрәк очрашырга инде проблемалар бар. Ничек уларны хәл итәргә, ничегрәк законнарда нинди таптар бар икән. Шуларда карап, мониторинг формасында эшләргә кирәк. Шул вакытта безнең әлбәттә үзгәрешләр буласак дип уйлыйм. Ягъни үткән ел махсус хәрби операция яугирләре һәм уларның гаилә әгъзаларына ярдәм елы иде. Быел да зур һәм тату гаилә елында ошо тезистар, ошо хәстәрлек дәвам итә димәксез, шулай бит? Әлбәттә, шуңа дур һәм дуслы гаилә дигән ел игълан ителде бит. Шуңа без уйлыйбыз, ошо тема буенча шулай ук канунiyatка үзгәрешләр буласак, иң мөһиме ошо гаиләләр махсус хәрби операцияларга катнашкан уларның гаиләләренә иң беренче һәм әлбәттә күп балалы гаиләләргә игътибар дип уйлыйм. Яугирләрнең балалары, улар безнең дә балалар дигән Ради Хабировның сыгышында. Дронификация дип атаны Ради Хабиров пилот хосус аппараттарга дәүләт игътибарын. Бу шулай ук көтелгән көнүзәк мәсьәләме?
Әйе, был һорау мына бүген хуш бара бинте беләбез, мына егеттер һәлә бинте ул дрондар хушы. Шуңа әлбәттә дрондар улар күбе бер тапкырына куллана. Шуңа әлбәттә улар мына бүгенге көндә мына 26 елда 10 меңдән ашу республикала улар эшләргә шундый максат тора. Шуңа был яңа инновацион карарлар кирәк. Шуңа был мына наука ягыннан безнең яшь егеттердән уларның яңа карашын карар кирәк. Ниндәй тагылай мына яңа изобретениялар бар төрле сфералар буенча. Шуңа был промышленность кына түгел, төрле мына яшьләрдә инновацион караган кешеләрдә Фән үсеше. фән үсешен тергеду кирәк дип уйлыйм. Шуңа әлбәттә роботизация, дроннарда эшләү ул бик дөрес дип уйлыйм. Тагыла бер эш те башларга кушты Ради Хабиров улда булһа, хәбәрһез югалган яугирдарлы эзләү буенча айрым эшсе төркем булдырылды. Бу карарга ничек карайсыз? Әлбәттә, хуплаем, чөнки бу проблеманы мына система рәвешендә индерергә кирәк, чөнки мына без депутаттар үзебезнең округта эшләгән вакытта күп кенә безнең хәлвәсләрдән килгән хаттар, мөрәҗәгатьләр, мәсәлән, минем Учелинский район округ, күп кенә обращениялар, һәрбер обращение айрым мин эшләйм, воинский частька шылтыратып, безнең егетләргә танышларга шылтыратып, ничекме мәгълүмат табып, мәсәлән, безнең Гафури районы бер егетте таптык, ул военный госпитальдә булган Североморскида, Мурманская областьта. Табып, операция эшләтеп, ошо ярдәм иттегенде таптык. Шуңа бу проблемага әлбәттә дәүләт кимәлендә система рәвешендә эшләргә кирәк. Шуңа Ради Фаритулла аның поручение булды, шундай эшче төркемдә эшләргә. Дәүләт дума кимәлендә депутаттарды шуңа поручение берде бит, чөнки безнең район кимәлендә генә полномочиялар бу проблемага итмәйсәк дип уйлыйм. Шуңа мына федераль органнар белән бергә ошо проблеманы хәл итәргә система рәвешендә килеп сыгыр дип уйлыйм. Ягъни мөмкинлекләрне киңәйтү аңларга була бу. Эзләү мөмкинлекләрен киңәйтү. Шуңа мына шундай обращение килгән вакытта мына каяктан бу эште башлап, ничек аны бетерергә дигән система юк иде. Шуңа мин уйлыйм, ошо бер дип эшче төркем булгас, безнең хәлвәсләрдә безнең регион кимәлендә булга шуларга барып бергә ошоны проблемаларны хәл итәргә дип уйлыйм. Ягъни кайда мөрәҗәгать итәргә икәнен хәзер асык буласак. Кайда мөрәҗәгать итәргә икән дигәндә, яугирдәрнең гаиләһенә ярдәм итү өчен айрым департамент булдырырга ла кушты. Буның мөһимлеге нитеклем зур. Әйе, бу департамент сынапта көтелгән тема дип уйлыйм, чөнки бүген моны төрле ярдәм формалары гаиләләргә 50-ннән ашу, 55-тән ашу инде. Чөнки моны закондар кабул иттек, төрле норматив актлар, документлар, моны организацион яктан күбрәк волонтерлар эшләй инде. Моны Милли Шәймурат исемендәге волонтер штабтар, икенче штабтар эшләй волонтерлар. Шуңа күп вакытта уларның ярдәме гына итешмәй. Шуңа әлбәттә ресурслар да әзрәк бит инде, кешеләр дә игел моны район кала хезмәтләренә барып, ниндидер утын райларны карап интергәме или балаларга ярдәм итүне төрле сфераларда. Шуңа ошо менә дияtek бытовой гына проблемалар түгел, менә ошо гаилә проблемаларын ошо елда дәүләт кимәленә күтәреп, ошо системага индереп, ул дөрес булыр дип уйлыйм. Әлбәттә, ресурслар күбрәк булыр. Һәм менә ошо волонтерларга бергә ошо эштә дәвам итәргә. Рөстәм Рифатович, бына без ханап киткән проблемалар, без ханап киткән буйруктар, эштәрләр барыгы махсус хәрби операция яугирдары гомумән ошо темага арналган. Күбрәк игътибарды ошо хәрби операциягә юнәлткәндә республикабызның үзенең үсеш кимәле кәмемәсме? Мин уйлыйм, юк дип уйлыйм, чөнки Ради Фаритович үзе менә мөрәҗәгатьләрендә әйтте, менә безнең управленческий команданың үзенчә менә искусство управления дип әйтте инде, ике сферала. Ошо махсус хәрби операциягә ярдәм итү һәм үзебезнең республикала үсеште тотатмаска үстерергә, шул темп хакларга, авыл хуҗалыгын үстерергә, промышленность, төрле сфераларга игътибар итеп
был стратегическая задача. Шуга мына махсус харби операция темаһын ул консолидациялау бердәмлекте һәм ошо бердәмлекте ошо ук безнең экономикага шулай ук кушып бергә эшләргә. Шуңа мин уйлыйм, ошо әлбәттә әле вакытта хөкүмәт, правительство, безнең дәүләт йөртүче курултай бергә эшләп, ошо стратегик задачаларда тормышка ашырып, бергә эшләргә һәм безнең җимештәр, позитив җимештәр булыр дип уйлыйм. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан башлыгы Ради Хабировтың еллык мөрәҗәгатнамәһенең төп тезисларын Дәүләт Йыелышы Корылтайның Граждандар җәмгыяте институтын үстерү, мәгълүмати сәясәт һәм дин эшләре буенча комитет рәисе Рөстәм Ишмөхәммәтов һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.